Аңардан яхшы рәссам чыккан булыр иде. Төзүче һөнәрен сайласа да, зур калалар салыр иде мөгаен. Рәхмәтле язмышы исә авыл малайын җир белән бәйли. Менә инде 400 ел Нургали Мусин туган җиренә хезмәт итә. Яшь чакта мин мәктәп елларында укганда рәсем ясарга яратам. Аннан сиртөзне яратайм. Төзүче һөнәрендә бик ошый иде. Авыл белгечләргә котлык кичергән ул чорда хуҗалык җитәкчеләре сабыр халыклы, акыллы егетне төзүче дә, рәссам да итеп күрәсләре килми. Авыл хуҗалыгы институтына юллама бирәләр. Аны тәмамлагач туган якларына кайтыр дип өмет баглыйлар. Ышанычлары аклана. Дипломлы егет башта хуҗалык агрономы буларак тәҗрибә туплый. Инде менә тулы бер районның баш җир белгече вазифасына куелуына да 200 елга якын. Бүген үкенмим мен, чөнки шул профессиягә укыдым, шул укыган профессия буенча гомерем буе эшләдем. Эшкә күңелен биреп эшләсәң, эшләгән сайын теге эшеңнең нәтиҗәсен күргән сайын эшкә күбрәк тартыласың, күбрәк биреләсең, шуннан тәм табасың. Шуңа күрә эшләсә килеп тора инде. Эшеңнең нәтиҗәләрен үзең күрсәң. Әгәр күңел биреп эшләмәсәң, аның нәтиҗәсе дә булмый. Шуның өчен эшкә бирелергә кирәк полностью. Үзеңнең иләге тормыш, анда бакча, дашлар турында уйлап үтсәң булмый. Эштә туплаган бар тәҗрибәм остазларымнан дияргә ярата Нургали Мингалиевич. Бәхетле эшнең башыннан ук очрады яхшы наставниклар дип остазлар әйтик. Менә алар арасында Шәриф Сагидович Хафизов, мин әйтергә кирәк, укырга да бардым Дружба колхозыннан, ул вакытта Дружба колхозыннан стипендиат булып укыдым. Ике Мусин, Нургали белән Николай гомерләре буе иң торып хезмәт куялар. Настоящий агроном должен любить свою профессию, во-первых. Шын агроном үз һөнәрен яратырга тиеш, технологияны төгәл белүдә зарур. Нургали Мингалиевич бу җәһәттән шын һөнәрмән, таләпчәнлеге дә зур. Шуңа ул куйган максатына һәр чак ирешә. Бөтен районда шундый баш агрономы булу белән мактана алмый ди Нургали Мусин турында район һәм шәһәр башлыгы Наил Шарапов. Шуннан да районның игенчелек тармагында ул белмәгән нәрсә юк. Кайсы участокка барып чыксаң да, аның күпме мәйдан биләвен, уңдырышлылыгын әйтеп бирә ала. Шәшү әйләнешен дәлилли. Ашлама кертү күләме, шүп үләннәренә каршы көрәшү алымнары, гомумән игенчелектәге технология безнең журналист халкының авыл хуҗалыгы темасын яктыртканда иң ышанычлы консультанты да әле Нургали Мусин. Әйткәнебезчә, аның һөнәрмәнлеген район җитәкчелеге дә югары бәяли. Уважаемые депутаты, мне сегодня не верится, что 60, как кажется, но как бы не было уже 60. Вся моя жизнь прошла вместе с вами. Наряду с тем, что вы депутаты, вы еще многие специалисты, руководители. Я вот всю жизнь, пока в сознательной жизни работал, всегда старался быть похожим на вас, старался что-то брать полезное от вас, учиться у вас. И все, на что я научился, приобрел, это ваша заслуга. За это вам всем большое спасибо. Республикада көп районнар шундай үзләрендә шундай кечле кырчылык специалисты, кырчылык белгече булу белән мактана алмый. Безнең кырчылык эшчәннәре чыннан да бәхетле шундай кырчылыкта шундай җитәкче булу белән. Бу үзенең гомерен кырчылыкка, үзенең гомерен авыл хуҗалыгына багышланган шәхес. Хыялындагы рәссам сәнгатенә омтылышы, төзергә, корырга хирыслыгы җир улы Татарстанның ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Нургали Мусинның образын тагын да тулыландыра. Нурлат икмәге аның кебекләрнең маңгай тере белән языла бит.